Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясендә ике һәм күп теллелек шартларында дәүләт һәм региональ телләрне куллануның хокукый нигезләре темасына халыкара фәнни гамәли конференция эшләде. Конференция эшендә хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина катнашты. Татар теле бүтән дөньяга таралган. 7 миллион татарның 5 миллионы Татарстаннан читтә, Россиянең төрле төбәкләрендә, чит илләрдә яши. Төрки телләрнең берсе буларак татар теле башка халыклар белән аралашырга мөмкинлек бирә. Катнашучыларның бер өлеше турыдан-туры килдегендә катнаша, күпчелек өлеше инде видеосвязь аша, Zoom аша катнашалар, чит илләрдән телләрне үстерү, саклау мәсьәләләре Россия күләмендә тагын да ныграк яңгырар дип өметләнәбез. Чөнки бер Татарстан Республикасы гына бу мәсьәләләрне күтәрү, ул инде тиешле нәтиҗәсен бирмәскә мөмкин. Республикалар бер булып, бердән булып, әлеге мәсьәләләрне күтәрү проблемасы куела. Конференцияга 80-гә якын фәнни доклад кабул ителгән. Алар арасында Казахстан, Кыргызстан, Мәскәү һәм чит ил галимнәре эшләре дә бар. Мы хотим не только поучаствовать в конференции, мы еще помимо конференции хотели... Безнең конференциядә катнашудан тыш Фәннәр Академиясе һәм университетта хезмәттәшләребез белән аралашасыбыз, фикерләшәсебез килә. Заманча уку-укту, методик әсбаплары, электрон платформалар булдыру безнең өчен әле яңалык. Бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән телебез халкыбызның зирәклеген, рухи байлыгын үзенә туплаган кыйммәтле хәзинә. Бу байлыкны саклау, киләсе буыннарга тапшыру һәркемнең изге бурычы. Ләлә Зәйнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.